Әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Күптән түгел Россиянең төрле төбәкләрендә яшәүче татар җәмәгатьчелеге илнең мәгърифәт министры Сергей Красовка мөрәҗәгать белән чыккан иде. Сүз 2017 елгы вакыйгалардан соң мәктәпләрдә татар теле сәгатьләре кыскару турында бара. Берникадәр чагыштыру белән әйтсәк, бу йөзеп барганда салам кисәгенә ябышырга тырышумы? Әлбәттә, төп сәбәп 17 ел, ләкин 17 елга кадәр үк ул процесс, менә шушы милли телләрне мәктәпләрдән куып чыгару процессы инде башланган иде. Хәзер бит менә быелгы уку елында гомумән алар мәктәпләргә үрнәк булырлык төп укыту программасы чыгардылар. Анда төрле вариантлар бар. Һәм ул программада гомумән туган телләрне укыту каралмаган. Безнең, әлбәттә, Татарстанда әйтәләр инде, менә 63% укучыларның 63% туган телен өйрәнә дип. Ләкин ул өйрәнү нидә күренә? Берничә сәгать дәрес, мәсәлән, татар теле берме, икеме дәрес, әдәбият бер дәрес. Анда нәрсә генә укып була? Анысын да күпсенәләр. Һәм менә мөрәҗәгатьнең асылына килсәк, эчтәлегенә, нәрсә турында гомумән? Мәскәүдә, Мәскәү җәмәгатьчелеге белән очрашканда, татар җәмәгатьчелеге белән, алар миңа менә шундый сорауны бирделәр, депутат буларак, һәм кул куясызмы ул мөрәҗәгатькә диделәр. Мин әлбәттә кул куйдым, чөнки татар теленең язмышын без язучылар да кайгыртмасак, кем генә кайгыртыр аны? 2017 елдан татар телләре кыскара башлады. Атнасына әгәр дә 5-6 сәгать укыган булсак, хәзер 2-3 сәгатькә калды. Һәм шул ук вакытта татар теле быелгы уку елыннан дәүләт теле буларак мәктәпләрдә укытыла да башлады кебек. Уңай яклары да бар. Алар бит бик аны хәйлә белән эшләнгән. Ул мәктәпләрнең ихтыярына кую, ата-ананың ихтыярына кую. Әгәр инде ул дәүләт теле икән, ул бернинди бәхәссез ул укытылырга тиеш. Әгәр дә безнең республика милли республика икән, димәк, монда бернинди бәхәс булырга мөмкин түгел. Аңа ниндидер бер өстәмә законнар да кертүне мин артык дип санар идем. Бу мөрәҗәгать нәрсәне дә булса үзгәртерме? Әллә инде Мәскәүдән чираттагы җавап, отписка алуга гына сәбәп булырмы? Ул мөрәҗәгатьләр бик күп булды бит инде. Ләкин минемчә алар бернигә дә карамый. Менә шушы иң төп сәбәп бит, мотивация, бердәм дәүләт имтиханы. Менә алар ул мәсьәләдә бер сантиметр да артка чигенергә теләми. Бары тик рус телендә генә ул имтиханнарны бирергә тиеш дип әйтәләр. Ә югыйсә, менә минем фикерем, менә бер мисал. Синең әтиең, әниең яисә хәлсезләнеп авырый, алар инде сиңа ярдәм итә алмый. Син алардан баш тартырга тиешме? Ул синең әтиең, газиз әниең. Шуңа күрә, әгәр дә инде бүтән телдә бирергә мәҗбүр буласың икән, бердәм дәүләт имтиханы, син барыбер үзеңнең телеңә игътибарлы, үзеңнең телеңне өйрәнергә тиеш. Ркаил әфәнде, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә.